Әкият илендә. Как дела? Хәлләр ничек? Әйбәт, хорошо, күшәшәк, хәрәнишек. Әйбәт, рәхмәт. Посмотрите, что я вам принесла. Сегодня мы будем играть в игру, которая называется «Угадай что». Бу нәрсә. Вы будете угадывать овощи на ощупь. Бу нәрсә. Кыяр, Посмотрим. Дөрес, кыяр. Богдан, кыяр нинди? кыяр решель, кішкене. Бу нәрсә? Кишер, Кишер. Дөрес. Сәйдә, кишер нинди? кишер балы, кішкене. Бу нәрсә? Кыбыста, Булат, кәбестә нинди? кыбыста зу тамлы. Правильно, Булат. Капуста большая, вкусная. Бу нәрсә? Суган. Дөрес. Адель, суган нинди? Туған сары әші. Правильно, Адель. Лук. Желтый, горький. Күшәшәк, бу нәрсә? Бәрәңге. Дөрес, Дөрес, бәрәңге. бәрәңге. Булат, а как ты скажешь? Картошка вкусная. Бәрәңге тамлы. Теперь мы будем складывать наши овощи обратно в мешочек. Сәйдә, кишер бир. Мә кишер, Булат, кәбестә бир. мә кыбыста. Богдан, кыяр бир. Мә кыяр, Адель, бәрәңге бир. мә бәрәңге. Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. Бу нәрсә? Кыяр. Бу нәрсә? Кәбестә. Бу нәрсә? Кишер. Бу нәрсә? Суган. Бу нәрсә? Бәрәңге. Әкият илендә. Исәнме Гөлчәчәк? Исәнме, Адель? Хәләнишек? Әйбәт. Гөлчәчәк, кыбыста бир. Нинди кәбестә? Зур кыбыста, Нишә кәбестә? бер кыбыста. Адель, мә кәбестә. Рәхмәт, сау бул Гөлчәчәк. Сау бул, Адель. Сау бул Гөлчәчәк. Сәйдә, нәрсә кирәк? Кишер кирәк. Нишә кишер? 2 кишер. Сәйдә, мә 2 кишер. Рәхмәт. Сау бул Гөлчәчәк. Сау бул, Сәйдә.
Әкият илендә. Алар гына китүе булган. Кыз янына урман буенда ат көтүе көтүп йөргән батыр килеп чыккан. Ул да кыздан ипи сораган. Ипи кисәген тәмләп кенә ашыйм гына дигәндә, кызның күзләренә күтәрелеп караган һәм гомерлеккә гашыйк булган. Атына утыртып, авылга әтисе янына алып кайткан һәм ярәшергә дә килгән. Карчык тун кигән, янында бай кияүе булган үги кызын күреп, ачудан нишләргә дә белмәгән. Үз кызыңны байыттың. Инде минем кызымны да байыт. Урманга алып барып адаштыр. Карт ат җигеп, бу кызны да урманга алып киткән. Барып җиткәч, бар кызым, син җиләк җыятыр, мин бераз утын әзерлим дигән. Кыз җиләк җыя башлаган. Бер җиләкне савытка, өчесен авызына салып йөри-йөри, тырыс төбе каплангач, әлеге урынга килсә, әтисе юк икән. Кайын төбенә ашарга утырган. Әнисе җибәргән төргәкне чишүе генә булган. Янында куян, төлке, бүре һәм аю пәйда булган. Безнең ашыйсыбыз бик килә. Безгә бераз гына ипи бирче, дигәннәр алар. Китегез, сезгә түгел, үземә дә аз әле монда, дигән кыз. Җәнлекләрнең ачулары чыккан һәм аны урманнан куып чыгарганнар. Бар инде, кызым байыгандыр, тизрәк өйгә алып кайт. Карасалар, пычракка баткан кыз үзе кайтып килә икән. Карчык хурлыгыннан нишләргә дә белмәгән. Ә үги кыз батырга кияүгә чыгып, бүгенге көнгә кадәр матур тормыш кичерә ди. Карт та алар белән бергә яши, тимерчелектә эшли, көтү көтә икән. Без атлыйбыз тура юлдан, чакырабыз сезне дә. Без телибез өйрәнергә, без телибез сөйләшергә моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр Әкият илендә.